Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген безнең студиябыз кунагы бик күпләребезнең яраткан шагыйрәсе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, бик күп матур җырлар иясе Шәмсия Җиһангирова. Хәерле көн, Шәмсия ханым. Хәерле көн, Гөлназ. Хәерле көн, дөнья студиясын яратып тыңлаучының тапшыруларын яратучы кадерле дуслар. Шәмсия апа дип эндәшимәле якын итеп, чөнки без бер-беребезне күптән беләбез. Мин сезнең иҗатыгызга гашыйк. Моны бернинди арттыру да түгел, бу ялганлау да түгел. Һәм минем белән бик күпләр фикердәштер дип уйлыйм. Чөнки сез менә без әйтергә теләгән, хатын-кыз әйтергә теләгән теләкне, уйны, фикерне шигъри юлга салып укучыга җиткерәсез, хатын-кызларга җиткерәсез, ирләргә җиткерәсез. Менә сезнең шигырьләрне ирләр укый микән? Менә сез әйтә башлагачтын, минем күңелемә бер хатира килеп басты. Галиаскар Камал исемендәге театрга чираттагы спектакльгә баргач, миңа берәү кул булган. Минем үзем Габдуллахат әфәндене якыннан күргәнем юк иде, Әтнәнең хакимият башлыгын. Килегез әле дип кычкыра. Бардым инде. Без дә ялдан кайттык ди. Менә хатыны да янәшәдә утыра инде хәләл җифетедә. Булар ди ял буе сезнең якты сагыш китабын безгә укыдылар. Без буларның бөтенесенең авызын бер генә шигырь белән каплыйбыз ди. Яшәүмени сиңа үз гомреңдә ирләр кулы бер дә сукмаса ди. Шуңа күрә ирләр дә укыйдыр димен, чөнки мин инде сирәк кенә булса да Инстаграмга, ВКонтактеларга кирип чыккалым, инде әз генә кирмәсәм, кая югалдыгыз диләр һәм бик күп ир-атлар минем белән килешеп. Мин әлбәттә, мин теге мәхәббәт турында, мәхәббәт шагыйрәсе диләр инде, хатын-кызлар, менә сез дә әйтеп киттегез, хатын-кызлар күңелен аңлый торган шигырьләр дип алай гына димәс идем. Минем шигырьләр ирләргә дә барып җитә, алар да якын итеп кабул итә, һәм аның өчен мин бик шат. Чөнки инде сораудан читкә китеп булса да, мин бит гомер буе ирләр эше эшләп яшәгән кеше, теге ир кеше дә хатын-кызда булып яшәгән кеше. Ул инде бала чактан киләдер, чөнки минем әткәем белән кәем малай көткән булганнар. Мин шуңа күрә аны инде Яшел гармун повестен укыганнар белән мин бала вакыттан ук малайлар булырга хыялланган идем. Әмма ул минем холкыма сеңеп калды һәм ирләрнең дә күңеленә якын итә торган шигырьләр язуым табигыйдер дә бәлкем. Шәмсия апа, менә сезне белмәгән кеше, кырыйдан гына карап торган кеше, экраннан күргән кеше мәсәлән, уйлый инде Шәмсия менә бик бәхетле хатын булып, бер нәрсә дә эшләмичә гомер иткәндер, бер кайда эшләмәгәндер, менә булганга шөкер кылып кына яшәгән хатын-кыздыр дип уйлыйлар. Ләкин сезнең тормышны тирәнтен белгән кеше бит. Хәләл җифетне югалткан, ике баланы бер үзе аякка бастырган, аларны йортлы, җирле, гаиләле иткән. Һәм инде ират башкарган эшендә үз кулы белән, хәтта урындыклар да ясаган Шәмсия дип күз алдына китерми торганнардыр дип уйлыйм. Китермиләр. Һәм менә нәкъ дөрес әйттегез, өстенә бастыгыз дип әйтим инде татарча. Инде якыннан әз генә аралашып китсәң, без бит сезне, нәкъ сез әйткәнчә, бер эш белми торган, шигырь генә язып утыра торган кеше дип уйлаган идек. Сез бу эшләрне каян беләсез, каян эшлисез диләр. Әмма мин гомумән әлбәттә мин шагыйрә. Аллаһ Тәгалә тарафыннан миңа җиде күкләрдән шушындый илаһи бер талант ингән. Моны инде мактану дип кабул итәргә кирәкмидер. Ләкин мин шагыйрә генә булып, бер генә сәгатьтә яшәмәгәнмендер. Һәм үзем шушының өчен бик шат. Һәм үземне мин бәхетсез дә димәс идем. Әйтәләр, ой, бәхетсез булгансыз бит. Юк, менә минем бәхетем менә шушында. Бөтен эшне дә үзем эшли алуымда. Күп очракта әйтәләр, менә хәзер инде ирем үлеп киткәч, бетте бит, дөньябыз таралды, кыймаларыбыз җимерелеп ята, тегеләр. Минем бер җирем дә җимерелмәде, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Һәм ул менә шушы үземнең бөтен эшне дә курыкмыйча, мин моны булдырам дип тотынганымнан килеп чыккандыр. Менә без бит инде радиода кара-каршы утырып эшләдек. Бер өстәл артында икебез кара-каршы утырып эшләдек. Шуңа күрә миңа шундый бәхет насыйп булды. Сезнең беренче кәгазь битенә төшкән шигырьләрне укуда. Кәгазь бите дип әйтсәк тә дөрес түгелдер әле. Трамвайда килгәндә гәҗит битләренә язылган шигырь юлларында уку бәхете насыйп булды. Миңа бик шат Шәмсия апа, ул бит инде зур бәхет. Зур бәхет. Аннан соң мин гел сезнең әйткән сүзне мисалга китерәм. Менә шундый рәхәт, хәтта шигырь язасы килми дигәнне. Менә шигырь нинди вакытта языла ул? Бу сорауны да миңа бик күп бирәләр. Мин әгәр дә менә шушы вакытта языла дисәм, мөгаен дөрес җавап булмас иде, ялган җавап булыр иде. Мин аны үзем дә белмим. Чөнки мин әйтик токмаш басып ятам. Яисә ванныйга кирип утырдым мин ниһаят. Менә шунда күрәсең, мин үзем белән үзем каламмы? Яисә мин әнә кайын җиләкләремне өзеп йөрим. Мин аны урманнан алып кайтып утырткан идем, чыбык белән чыгып.
Я мин шулар арасында йөрим. Кинәт минем шигырь юллары килә башлый. Ни аяныш менә минем бик тәртипсез мин шагыйрә буларак. Кесәмдә ручка белән кагаз булмый. Әнә трамвай билеты бит әле. Аның кайберләре очып та китә. Менә шушы күктән ингән ритмны тотып алып кагазга төшереп куярга өлгерсәң, ул шигырь булып туып бетәчәк. Әмма инде күп очракта ул очып та китә. Мин аны күңелемнең шундый халәтендәрәк языла, мондыйрак халәтендәрәк языла дип үзем дә кистереп әйтә алмыйм. Кайчакта төнлә килт итеп уянып китәм дә, мине шигырь уяткан була. Ул төннең кайсыдыр сәгать 3 була, 1 була, 2 була. Менә әйтәм бит, ул төрле вакытта, әлхәмдүлиллаһи, әмма ул мине тотып ала, егып сала һәм шигырь яздыра. Менә шунысы. Шәмсия апа, менә хәзер шу әңгәмәне бүлеп, берәр шигырь укыгыз әле дип әйтсәм, иң беренче телгә нинди шигырь килә? Сез бит йоттан шигырьсез шигырьләрне. Минем менә бик яраткан бер шигырем бар. Әле монда килгәндә дә әйттеләр, "Ой, сез инде хатын-кыз була беләсез", диде. Юк, мәйтәм, мин хатын-кыз була белмим ди. Менә яраткан шигырьләремнең барсын да яратам. Ул турда инде минем әйткәнем бар, чөнки аларны мин тудырган. Ул минем балаларым инде. Син түзәсең димәгезлә. Килми түзәселәрем. Килә бәхет диңгезләрен иңләп йөзәселәрем. Килә барып сыйынасым иңнәренә иратның. Түзә-түзә хатын-кызлык гырыфләрен югалттым. Көнләшмәгез ирләр кебек җиңә дип авыр эшне. Хатын-кыз ул көчсез була алуы белән көчле. Сөйләп йөрмәгез кешегә, ул бит бераз юләр дип. Еламаш җирдә дә елар, көлмәш җирдә көләр дип. Гаҗәпләнмәгез, сүземнең онытылса азагы. Сез белгәне агыгына, җанда барлык газабы. Күргән төшләрем сөйләсәм, начарга юрамагыз. Авыр булмасын дисәгез, хәлемне сорамагыз. Искиткеч шигырь яратам бу шигырьне. Бу шигырьне мин дә яттан беләм. Күп шигырьләрегезне яттан беләм. Минем ятлау сәләтем әллә ни көчле түгел. Шулай да сезнең шигърият миңа бик якын. Рәхмәт. Шәмсия апа, менә китапларыгызны әйтим әле. Җир-су, язгы сагыш, илһамият. Менә бик аз бит булар. Әс. Менә сезнең шигъриятегез шуңа күп һәм көчле, һәм ул бөтен кешегә дә кирәк. Нишләп ул китапларны күпләп чыгармыйсыз? Ихтыяҗ зур бит. Укыйлар бит сезнең шигъриятны. Мин моңа үземә аклау таптым. Һәм ул тагын мактану булып ишетелер мөгаен. Мәрхүм Хәсән Туфанның шигырьләрен җыештырып, үзисән вакытта көчкә чыгардылар бер китап. Үзе үлгәчтән тагын бер китабын чыгардылар. Аннан күпме шигырь сорап йөреп, Хәсән Туфанның шигырьләренә мөхтаҗлык бар бит инде, аны чыгармыйбыз дип тә утырмыйлар. Һәм минеке дә шул тирәдер. Теге китерәле чыгарабыз дип әйтеп тормасалар да, кылач җәеп илтеп бирсәң чыгарган булырлар иде. Күрәсең, менә бу талантлы кеше таркаурак була. Бар бит әйтәләр бит, талантларга булышырга кирәк, әрсез аның үзе дә йырып керә дип. Бу әйбер дә бардыр. Мин инде аны сезгә әйткәнем дә бар, Гөлназ. Менә сез санап киткән Җир-су, Якты сагыш, илаһият китапларын барсында Дамир Шакиров. Китапны сөйләде. Аның әйтү белән, аның мине килеп урышуы белән, өстәлгә суга радиога килеп урышуы аркасында гына чыкты. Менә хәзер бүген китерәсең, шигырьләреңне җыеп китерәсең. Миңа сиңа ялагайланырга кирәкми, кая барсам да синең шигырьләрне сорыйлар. Бәлки алай ук та булмагандыр. Әмма шушы мине дәртләндереп җибәрде. Син бит инде үзең беләсең, менә санап киттең. Ир югалту, дөнья көтү, ул бит әле дөнья көтү дигәндә дә дача төзү, ит төзү, фатирсыз утырып калган идем бит ике күрше белән. Аларның барсын да алып барганда, каядыр шигырем бишаракаем, мискинкәем ятып тора, ул каядыр ятып тора. Аңа утырып, әлбәттә, бәлки аңа күп вакыт та кирәкмидер, бу инде дөрес аклануда түгелдер. Ләкин менә шулай килеп, бит минем менә сез санап киткән Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дә, президент грамоталары да, ветеран, хезмәт ветераны медалем дә бар әле минем. Журналистларның бәллүр каләм, аларның берсендә мин сорап алган әйберләр түгел бит. Кемдер менә шуны мине туктары, буңа бит бер нинди дә исем бирелмәгән дип, кемдер әле бүген дә уйлап яттым. Әйтәм, бу сүзләрне кемнең авызыннан беренче мәртәбә чыкты икән? Миңа Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесен бирик дигән сүз менә. Алар андый исемнәрне алу рәхәт белмәгәндә. Минем үземә шулай рәхәт. Бу китаплар да менә шушылай берәрсе килеп әйтсен иде. Әйдә китерегез әле, чыгарабыз бит. Иртәгә китер дисәң, иртәгә җыеп бирәм, билләһи, төн йокламыйча. Ләкин менә шушылай акландыммы, аклана алдыммы? Нәрсә дип әйтергә инде? Китаплар кирәк. Шигырьләрегез күп, укыйсы килә. Ярый, мин бәхетле, мин сездән сорап алып, ул шигырьләрне электрон вариантта булса да укый алам. Әлбәттә, күпме укырга теләгән укучы бар.
Менә ВКонтактеда минем инде 8000-гә якын, 8000 булды инде. Алар нем бар, үземнең инде контактта торучылар. Алар каяк югалдыгыз, кая шигырьләрегез дип диләр. Алар да шигырь көтә. Минем өчен бу бик зур бәхет. Чөнки шигырьне бит үзең өчен язмыйсың. Гәрчә кемгә яздың, кемгә багышладың дип сорасалар да, ул кемгәдер багышлап язылмый. Чөнки без шушы җиһанда Аллаһның куллары һәрберебезнең язмышында ниндидер уртаклыклар бар. Һәм һәрбер кеше шигырьне укыганда үзенә ниндидер дәва таба икән, ул инде шагыйрьнең бик зур бәхете. Менә шул җәһәттән караганда шигырьләремнең кирәк булуы кешеләргә минем өчен зур бәхет әлбәттә. Һәм әле хәзер бит инде шул кадәр ялкауландык, кул язмалар янмый дисәләр дә, мин турыга гына хәзер компьютерда яза башладым, менә шул иңгәннәрне. Әле бер көнне карап утырам да, әйтәм, җүнле кеше бу кадәр шигырь язмыйдыр. Алар шул кадәр күп ки, бит мин кайчакта берәр ай язмаска мөмкин, кайчакта 2 ай язмаска мөмкин, мин аңа аптырамыйм да үзе. Кайчакта бер утыруда минем менә 20 шигырь язганым бар. Ул әле бер 50 дә булган булыр иде. Нушкә барасы бар иде. Әйе. Шәмсия менә китаплар турында тагын әйткәндә, яшел гармун бар бит инде. Сен кабат чыгартасыгыз килмиме китабы? Килә. Һәм мин аның дәвамын язасым килә. Менә бүген генә әле мин ул яшел гармунны төзәтеп куйдым. Аның исеме Кызыл пәлтә яшел гармун иде. Әйе. Мин ул Кызыл пәлтә тарихында сөйләгез әле. Мин аны беләм, ул тарих миңа бик якын, бик кадерле. Аны сөйли башласаң, елый башларга мөмкин. Шулай да. Мин бит инде әле бит биографиямның теге ире үлгән, балаларны бер үзе үстергән дигән өлешен әйттегез дә, ятим үскәнне әйтмәдегез. Әйе, анысы да бар бит. Менә шунысын сөйләгез әле, Шәмсия. Ул ятимлекне мин хәзер генә менә әткәем инде җир куенына кергәч, әнкәем җир куенына кергәч, аларның каберләре янәшә ук туры килгәненә дә гаҗәпләнәм әле мин үземнең ятимлегемне әткәйдән мәхрүм булып яшәгәнемне бөтен ачысы белән аңладым. Ничектер шуның эчендә яшәгәндә аны аңламыйсың да, уйламыйсың да кебек. Миңа балага әйтеп күрсәтмәделәр микәнни инде? Син бит сугыштан соң туган, синең әтиең үлмәгән дип әйтүче булмады. Нишләптер элек бит инде шул җил капка диләр иде. Шул җил капканың аратасына басам да көннәр буе шуннан әткәйне көтеп торам. Бу яктан кайтыр микән, бу яктан кайтыр микән. Һәм Кызыл пәлтә Халидә дигән бер кыз да бар иде. Аның әти сап кайткан иде шул Кызыл пәлтәне. Аңа мин шул кадәр кызыктым. Мин әлбәттә бик хәерче үсмәдем. Әхмәт Рәшит минем Якты сагышның кириш сүзенә язып куйган, сәләмә генә киенгән бер кыз бәхет эзләп Казанга чыгып китә. Мин сәләмә киенеп яшәмәдем. Минем әнкәем бик тырыш, бик акыллы, бик уңган кеше иде. Ул бөтен кешеләргә кием тегү бу инде табигый аңлашыла. Ул пәлтәләрне дә бөтен нәрсәне тегеп кидерде. Һәм без гел ат ит ашап үстек. Менә шул җәһәттән караганда әйбәт тук гаиләдә яшәдем, әмма әткәемне көттем инде. Менә шул Кызыл пәлтә минем аңыма кирип калды. Инде Казанның хәзерге 2нче гимназиясе 10нчы тарант мәктәбенә укырга килеш, безне анда киендерәләр бит инде. Аның яшел гармунны укыганнар тарихын белә. Шуңа күрә ул Кызыл пәлтә миңа эләкте инде. Ана шул Яков Михайлович дигән безнең Крашин нәселеннән тәрбиячебез бар иде. Шул Рая ханымны киемнәр бирүчене айвайлатып, шул Кызыл пәлтәне миңа алып биргән иде. Мин шуңа күрә ул повестьны ни гаҗәп шигырь язган кебек эштән соң, менә һәр көнне эштән соң кайтып утырам да, балаларымны ашаткачтын, гаиләмне ашаткач, ул вакытта Назым да исән сау иде бит әле. Ул машинкада инде, машинкада бит элек, шунда утырам, мин төнге 3-ләргә, 4-ләргә, 5-ләргә кадәр да язам, иртәнге тымаугып китеп, ул бит кешеләр әйтә шигырь кебек укыла дип, шуннан да шулайдыр инде бәлкем. Мин аны шул 5 көн эчендә, бер атна эчендә ул повестьны язып бетердем. Һәм мин аның исемен Кызыл пәлтә яшел гармун дип куйган идем. Менә редакторның бит аның үз эше, Рәис Даутов мәрхүм. Исеме бик озын моның ди. Ул шунысына мин рәхмәтле, ул минем повестьма кул тидермәде. Сүзләрем бер сүзендә менә үзгәртмәде. Күрәсең, ошаган булган минде булаймы? Әмма Кызыл пәлтәне төшереп калдырды. Шәмсия, менә Кызыл пәлтәне сөйләгез әле тарихын. Нишләп Кызыл пәлтә сезгә менә ул пәлтәне нишләп әтиеп кайтырга тиеш, әти каян кайтырга тиеш булган? Ник сез әтине белмәгәнсез? Мин сугыштан кайта дип уйлыйм инде. Менә шуны әйтүче кеше юк миңа. Нишләп торасың диләр, әткәемне көтеп торам дим. Кайтыр, көтеп тор диләр, кайтыр ди, кайса әйтә инде. Бар инде уйнап йөре, нишләп монда интегеп торасың? Бу вакытта сезгә ничә яшь? Мин аны үземне белә башлаган. Мин менә шигырьләрне бит 3 яшьтә үземне белә башлаганнан минем шигырьләрем дә бар, истә 2 шигырем дә истә калган. Мин аны шул инде авыл баласы тиз өлгерә бит ул.
3 яшьтә, 4 яшьтән мин аны көтә башлаган идем. Һәм мин аны гомерем буе көттем. Әти белән бер авылда яшәп ятканны белмәгән инде син. Менә син аны ничә яшьтә белдең? Аннары белдем. Мин аны мөгаен бер 6 яшьләрдә белгәнмендер. Чөнки миңа аны кемдер әйтте дә, мин әткәйне эзләп төшеп киткәнемне хәтерлим. Ул инде кичкенә балага бит авыл зур, ул вакытта 450 йортлык авыл, әткәемнәр әле мин белгәндә мунча кебек кенә, мунча кадәр генә иде инде ул. Ул мөгаен шул 3 яшь була алмагандыр, 2 яшь микән, шундый гына өйдә яшәп яталар иде. Мин аны абына сөртенә, егыла сөртенә, 6 яшьтә мин егылмас идем, Гөлназ. Шу абына сөртенә барып эзләдем, ләкин миңа әткәемне күрдем мин ул көнне күрдем, әмма әнисе хатын инде Сайра исемле иде бит. Әтиңне алырга килдең әллә? Ул безгә дә кирәк дип шулай әйтеп, ул аны барып кочаклап алды. Мин ул кочаклаганнан бик нык көнләштем. Минем дә аны кочакласым килеп киткән иде ул вакытта. Һәм гомер буе менә әткәем мине шулай да насыйп булды. Инде мин тормышка чыккач, бәбиләрем булгач, Сабантуйда ул минем шәшемнән сыйпап. Сабантуйда очрашу мизгеле мин хәтерләйм, Шәмсия апа. Ул минем шәшемнән, ул бик рәхәт икән. Гәрчә инде мин шәштән сыйпауга мохтаҗ булмасам да ул яшемдә. Мин шул бала чакта татымаган. Ул бит 13 сентябрьдә 52 елда бездән чыгып китә. Әнкәйм аны бик яратмаган булса, сәгатенә кадәр хәтерләп калмаган булыр иде ул. Бик яратып яшәгән кешесен, үзенең племянницасы, мин инде менә татарчасын теге ике туганның әллә кемнәр дип әйтә белмим, русча әйткәнгә гафу итегез. Племянницасы бит әткәймә кияүгә чыга. Безнең 4 бала каласыз сез? Безнең әнкәемнең әнисе белән Миргазиян, шушы Сайра ханымның апа дип әйтәсе килми, Сайраның бабасы бер туган. Миргазиян белән минем Мәтхиямал бер туган инде шулай. Якын гына туганнар. Якын гына туганнар. Әмма мин инде әткәемне дә гаепләмим. Чөнки заманасы шул булган. Хәзердә без шул заманга калып барабыз, ирләр юк, хатын-кызлар күп. Сугыштан соң иратлар бит булмаган. Ул кемгәдер тагын күпмедер балаларга, 5 балага тормыш биргән бит әле ул. Аның менә миңа гомер биргәннән безнең гаиләдә вазифалары тәмамланган дип уйлыйм мин. Мин туганмын бит. Мин туып калганмын бит. Калган инде аның. Мин аңа шуның өчен рәхмәтле. Ул миңа гомер биргән кеше. Шәмсия апа, менә сез шагыйрә буларак әнине хөрмәтләп, зурлап, әниләргә бәя биргән шагыйрә. Менә сезнең иҗат иткән Кыйбла шигырегез генә дә инде ул миңа калса интернет дөньясында шаулата, гөрләтә ул шигырь. Минем үземә дә ләнчәк килеп төште аның видеосы. Менә хәзер бүген шул шигырьне сөйләп китегез дисәм. Сөйлим. Рәхим итегез. Мин аны бик яратам һәм ул әйтергә кирәк булган хәл исемә төшеп китүдән. Анда мин Кыйбланы кеше әйтәйне, ой, бездә Кыйбланы белмибез бит әле. Сүз монда Кыйбланың шул ягында турында сүз бармы? Әмма без Подселенида яшәгәндә ике күрше белән мин югалып калдым. Әнкәем чыннан да кызым Кыйбла кая микән монда дип сорады. Мин югалып калдым, әлбәттә Кыйбланы таптык без. Әмма ул менә ничә еллар үткәч шушыга кайтып төштем бит мин шушы хәлгә. Һәм азан ишетелми. Шаңда сукмый торган булганчык бер заманда, шундый заманнар бар иде бит. Тау кадәрле күчтәнәшләр тиеп әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп өйгә кайтып кергәнебез истә, бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул тахаратланып, Кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме кайда икән? Мин аптырап калдым. Белми идем, кайда мәшрик, кайда мәгриб. Бергә киңәшләшеп карар кылдык, Кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип, үз алдына сөйләп утырды. Син бит андый түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми, бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр ярылса. Ярый ла ул, әнкәң исән чакта тоткан Кыйблаң дөрес табылса. Сиңа килдем, әнкәй. Кабереңә.
yüzümni yönelttim kıblага. Allahudan sana cennet türe, özüme yarlıqa usrarga. Enkey, rənjib yatma mena. Tapqan kıbla мәңгі юғалтмам. İmansızlar, kıblasızlar bilen ortak gamel, ortak yol sapmam. Kimler bilen gine aralaşsam, yürsem de men hazır qaydada, birinci iş etip, kıblam barlayım. Kalbimni yöneltem kıblaga. Köpten bulan haller iske düşüp, qaynar tirge battım qabattan. Qılmıybız meyken gamellerinin okunirliklerin azaktan. Biz kıblanı şükür taptık da bit, көңіл тыныш түгіл шуңарға, unutмыйбыз мекен балалардан, ынықлардан қиблаң қойда деп сұрарға. Ескерткіш шиғыр. Уйланырға да мәжбүр ете, үпкәнні барларға да һәм киләчәккә қарап фикер йөртергә дә. Рәхмәт Шәмсия апа. Инде шундый сорау бирәсем килә. Менә сез бәхетлеме? Мен өзімні һич кенә дә бәхетсез дип әйтә алмыйм, һәм бәхетсез дип авызымнан ялгыш сүз чыкса берәрсенең һич тә килешмим. Һич кенә дә. Миннән дә бәхетлерәк кеше бармы? Әйе. Менә минем уйымча, мин бик бәхетле кеше, әлхәмдүлилләһ шөкер. Менә әйтәм бит әле, миңа әткәйем белән кәйем гомер биргән. Аллаһ Тәгалә миңа менә шундый илаһи кудрәт иңдергән. Мин кешеләргә ниндидер үземнең иҗатымның җимешләре белән юаныш китерә алам. Аларга күңел саулыгы китерә алам, күңел сауыклыгы. Ул гына да түгел, кызым белән улым. Һәм шушы кызым белән улыма гомер биргән Назыймым бар иде бит әле минем. Без бит аның белән 19 ел ярым гомер иттек. Аның инде 5 елын сызып атсаң да була биографиядан. Чөнки ул авыру карау шыры булды. Һәм Аллага шөкер, мин аны бер үзем, менә авызымны тутырып әйтә алам, бер үзем багып, шул сырхауны, авыруны бер үзем яшәргә көч биреп, хәтта табиблар да, Биләевнең улы иде бит Айрат Рәисович, аның дәвалаучы табибы, ул да әйтте, ул сезнең тырышлыгыгыз аркасында гына 5 ел гомер итте, рак белән гадәттә алай озак яшәмиләр дип. Мин аңа гомер бирә алдым, мин аңа яшәүгә ышаныч бирә алдым шул яшәгән кадәр дәврендә. Мин мискенләнеп калмыйча, һәм гомумән мине мискен булып беркемнең дә күргәне юктыр. Һәм мин мискен булмаячакмын да, Аллага шөкер. Чөнки аягында йөреп торганда, сау сәламәт булганда, башың эшләп торганда, телим җырлап җибәрәм, телим биеп җибәрәм. Минем белән янәшәдә беркемгә дә кыен түгел шикелле, беркемгә ачуламыйм, беркемгә үч сакламыйм, беркемгә рәнҗемим. Килендәшләр әйтә иде, нишләпсең Назыйм абыйга артыннан ук дәшәсең, менә сиңа тупас дәште бит. Мин аны уйламаганда булам, мин аны ник күңелемдә саклап йөртим. Ник мин аңа үпкәләп йөрим. Менә минем ул бик зур бәхетем, кешеләргә ачу саклый алмыйм, көнләшмим. Аллаһ Тәгалә ул хисләрдән дә мине мәхрүм яраткан көнләшү хисләреннән. Мин бик бәхетле генәс. Менә теләсәм җырлап җибәрә алам дидегез. Менә хәзер җырларга телисезме? Бер генә куплет. Җырларга теләмәсәң дә җырлыйсың инде синең белән. Әйе. Матур җырлаганыгызны беләм. Таңда җилләр исми диләр, исә икән, исә икән. Үтмәс дигән яш гомерләр, искән җилдәй үтә икән. Үтмәс дигән яш гомерләр, искән җилдәй үтә икән. Шәмсия апа, хатын кызын яшен сорамыйлар диләр. Без дә сорамыйк. Ләкин без сезне юбилейгыз белән котлыйбыз. Актырасыннар әле. Ничә яшь тула икән Шәмсия Җиһангирова дип актарсыннар, интернетны укысыннар, шигырьләрне. Мин сезгә бары тик менә минем күзлектән үзегез әйтүегезчә сез бик бәхетле хатын-кыз. Сезнең менә дигән 2 балагыз бар. Дәү әнием дип торган 3 оныгыгыз бар. Аллага шөкер. Яраткан меңләгән укучыларыгыз бар. Һәм сезнең талантка баш ярлык хатын-кызларыбыз, иратларыбыз бар. Менә гел шундый югарлыкта яшәргә язсын. Без сезне бик яратабыз. Ходай Тәгалә сезгә сәламәтлек бирсен. Амин. Сабырлык бирсен. Иҗат уңышлары бирсен. Киләчәктә дә аралашып яшәргә, сезнең матур шигырьләрегез белән шатланып, сөенеп яшәргә насыйп булсын безгә дә.
Уңышлар сезгә. Рәхмәт, Гөлназ, бик зур теләкләреңә. Амин, амин, амин дип тордым. Һәм мин хатын-кызлар белән бик дус булырга яратмыйм, чөнки күбесендә ничектер миңа карата көнчелек хисе, хөсетлек хисләрен дә тоям. Менә синең кебек дусларым булсын минем. Мин алар шулар мине яшәтә, шушы дуслык мине яшәтә. Чөнки мин каядыр бер адрессыз җиргә шигырь язып ятсам, менә бит син әле әйттең, мин бәхетле шул шигырьләрне беренче укыдым дип. Ә мин нинди бәхетле шул шигырьләрне беренче ишеттерер кешем булганга. Ул менә рәхмәт шушы дуслык өчен, дуслыгыбыз дәвам итсен. Без бер-беребездән бер нәрсәдә өмет итмичә генә дуслар бит, Аллаһка шөкер. Эшкерсезлек, ихласлык. Ә мин инде теге яшы ничә микән, ничек яшь булырга микән дигәндә, минем маңгаемда да сырлар бар. Монда да сырларым бар, операция ясаттыгызмы дип әйтүчләр бар. Аның сыры бик гади яшь булуның. Ихлас булырга кирәк, чиста күңелле булырга кирәк. Бер кемгә ачу сакламаска, бер кемнән көнләшмәскә һәм һәр көнгә күзеңне ачканда, әлхәмдүлилләh, шөкер, бүген дә якты дөньяга күземне ачтым дип ашарга кирәк. Амин. Амин. Амин, шулай булсын. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта бик күпләребезнең яраткан шагыйрәсе, бик күп җырлар авторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.